Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген мәдәният яңалыклары тапшыруның иҗат төркеме Татарстанның атказанган артисты Данир Сабировның концертында кунакта. Данир, исәнмесез. Хәерле кич Рәмилә, хәерле кич безнең караучылар. Данир, сез бүген Әлмәткә нинди концерт программасы белән килдегез? Аның үзенчәлеге нәрсәдә? Бу программаның темасы спорт һәм тамашачыны сәламәтләндерүгә таба этәрәсе килә. Менә бу татар юрап китерә дә инде үтеп барган дип әйтим әле, афәт турында бер сүз дә булмаячак. Ул турыда шуңа күрә киресенчә спорт, сәламәтлек, бүтән миниатюралар, бүтән пародиялар, юморлар, кайбер җырлар да спортка багышланган булачак. Менә сез әле концерт алдыннан сезнең тренировкаларыгыз барды. Бу менә һәр концерт алдыннан шулаймы? Әллә менә махсус шушы программа өчен генә шулаймы? Юк, бу программа өчен түгел, мин аерым аның белән Әлмәткә киләм әле, 2 юбилей дигән моноспектакль эшлим. Апрель айында була бит. 1-2 апрель пирамидада, бу Казанда. Монда инде бу күбесе аны кино дип уйлый, кино түгел бу чиратлашып бара, сәхнә. Мин анда бер көндә 2 юбилей барам, бер рестораннан икенче ресторанга барган өлешне халык экраннан карый. Ул вакытта мин бүтән артист булып чыгарга киенәм. Һәм ул булып чыгам. Шуннан соң ашыгып теге ресторанга чыгырга кирәк бит инде. Халык кино өлешен карый, миңа төрле киртәләр була һәм 1 минут эчендә икенче артист булып чыгам инде. Яисә икенче шәхес, анда булачак спортсменнар да һәм режиссер миңа шундый максат куйды, Криштиану Роналду булып чыгачаксың. Демәк, без бер өлешен күреп алдык инде, әйме уже? Миңа кирәк менә шушы футболистның ул бит финтлар ясый төрле. Май аеннан инде мин бу спорт төре, менә туп белән төрле трюклар күрсәтү, бу футбольный фристайл дип атала икән. Менә шуны белдем мин. Һәм шушы футбольный фристайл белән шөгыльләнә башладым. Менә тиздән 1 ел була инде. Бик кызыклы яңалыклар белеп китәбез икән әле без. Һәм Данир, менә без беләбез, Казан тамашачысы 1 һәм 2 апрельдә әлеге моноспектакльне күрәчәк. Әлмәт тамашачысы кайчан менә? Әлегә белмибез, ләкин Алла бирсә, Әлмәткә дә киләчәкбез. Безнең инде бу шундый эксклюзив программа дип әйтик инде, бик каты финансовый затратлар булды инде бу проектка. Бик каты үз өстендә эшләдем һәм инде моны теге анда физически авыру, рәттән берничә көн бирү кыен аны. Шуңа күрә без әлегә тукталдык, менә директор хатырым белән инде сөйләштек. Аннан соң зур шәһәрләрдә оештырып алабыз инде ул Әлмәт, Чаллы, Түбән Кама. Мин сиңа үзем белгәннәрне барында өйрәттем. Синең алда зур сынау. Минем 2 достымның юбилейларын алып барасың. Иң мөһиме, бу 2 дус берсен-берсе күрә алмый. Benim can düşmanım tirpek demek şunu var. Иң күрә алмаганнары ни өчен? Икесенең дә туган көннәре бер көндә. Benim юбилей теге сволочныкына караганда әйбәтрәк булырга тиеш. Пошел вон из машины, барщик! Щек! Я выхожу из машины, ставлю правую ногу на асфальт и захлопываю дверь. Я Хода, кешір мені шушы гынахларым үшін. Мен бір қашанда өзімді салат зәкештен үстен қоймам. Мен сені білмеймін, но менің хатын сені точно білем. Салат Закиш, yalvarıp sorayım sizden. Zinhar başka kişi alıp varsın bu юбилейларны. А может, пожалуйста, такси? Обязательно кондиционер, непрокуренный салон и лав радио. Sırttım abi, 50 сум bu da. Һәм менә әлеге проектны сез кем беләндер бергә иҗатташлык, дуслыкта башкарасызмы? Или үзегезгә генә башыгызга килдеме ул? Әзерләүне әйтәсезме? Юк, берничә гомумән идеясы минеке. Аннан бик ярдәм итте менә безнең режиссер
Бергә укыган егет Марсель Махмутов. Пародияларга текстлар ягыннан инде миндә эшләгән Сирень Байрамов. Һәм Данир хәзер бит инде Instagram чоры. Сезнең менә Instagram аккаунтыгызга кирип укыган идем. Сезнең анда язылган үз-үзеңне җиңә алу, ул зур җиңү. Менә бу нәрсә белән бәйле? Бу бер күңел чөнкелегенә бирелгән бик каты озак барды. Ул минем һәм чыга алмам дип уйлаган идем. Ел ярым дәврында мине бер нәрсә дә шатландырмады дигәндәй. Ләкин менә тырмашырга кирәк, чыгып була икән, чыккач тагын да үзеңне көчлерәк итеп хис итә башлыйсың, бер нәрсәгә теге алай шаккатмыйсың, исең китми дигәндә инде. Менә шуңа мин язып куйдым инде, үзең җиңә ал, иң зур җиңү дип. Мин моны юкка гына сорамагам, чөнки менә нәкъ шул вакытта мин сездән әлбәттә интервью алган идем. Һәм бик кызыксындыра, менә ничек чыктыгыз соң сез әлеге шушындый менә күңел чөнкелегеннән, бәлки киңәш биреп китә алырсыз икән. Беренчедән бер нәрсә эшләмичә утырырга ярамый. Бу тагын да мин бит инде бер ара концертларны алып куеп, бер нәрсә эшләмим, бу тагын да авырайтты хәлне. Юк, барыбер дин. Әлбәттә, һәр нәрсә мин шулай дим, диннең дә чамасы булырга тиеш. Шуңа күрә мәчет, ул вакытта бер нәрсә керми башка көчкә дуаларны өйрәнеп, мин хәзер дә 5 намазда түгел, шариат законнары буенча яшәмим, ләкин ниндидер үземнең кануннар бар, үзем өчен менә үземә шифа бирә торган җомганы калдырмаска тырышам мин һәм иртән уянгач иде белгәннәрне укып сорыйм. Нинди топлый тутам, гүзәл. Сам тегема турага şimdi. Менә шушны әйттереп мамакларын кыя бит әле. Гүзәл, давай потомаль, пожалуйста. Ну, кайын все, хабиб белән судлаша башлыйсың. Кайын сөйләп, авторский прав, все, бу анекдот, кайын топ. Бир топлыйда вообще аллергия. Я. Достар, әйтәгезләр менә bütün toplullarda koyunlardan ötürü Salat Zakiş bir lişni ütenişi var. Ул урман буенча больше біреуді платно жүрмесін. Абдельфатшығына жинайын. Яра, лишний үтініші. Я же понимаю, көте. Абдельфатшық қашкімнің қысылған көз алдына кетірге да қорқамыз. Salat Zakiş. Елер қойтам спортқа. Бик матур спорт түрі теннис. Теннисның нәрсе екен білесіз бе? Әлбәттә. Мин ул теннисны вообще яратып уйнайм. Аның бит бер нәрсәсе юк. Менә шулай торып, пик дип кенә торасың да. Bu tadı ben bakayım. Sen ping-pong aytasın. Biz sizga zo'r tennis turida aytamiz. Ping-pongda da ping. Шул бер түгел Yok мин. hadi teniste bir tın yürümez. Это разные вещи. Тын бля пинг-понг ayırmayın da. Теннис, это самый главный приз. Здоровый вид спорта, во-первых, и главный приз Кубок Стэнли. Yo'q, Salat Zakiş. Bu tadınız. Kubok Stanley ul hokkeyda. Шу? Мысы берген круг трактор. Во-первых, салатовый приходится не поправляйте. Салатовый дөрес әйтмәсә дөрес әйтә. Һәм менә шушы минутларда безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтер идегез икән? Иң беренче, әле менә миңа бүген генә кичә Instagramда сорау бирделәр. Нәрсә сезнең өчен бәхет? Әйе. Бүген бәхет көне. Бүген бәхет Бәйрәм белән сезне. Әйе. Рәхмәт. Мин әйтерим яхшы кәеф. Уйлап карасаң, яхшы яктан теге. Яхшы кәеф булса кешедә, димәк аның сәламәтлеге дә әйбәт, барысы да әйбәт. Әйе. Менә минем яхшы кәефем булганда, димәк минем бер җиремдә авыртмый, минем эшлисе килә, миңа рәхәт. Шуңа күрә иң мөһиме, һәрбер тамашачыма теләр идем күбрәк булсын аларның яхшы кәефләре. Мин аңлавымча, әлбәттә бит инде иң алдынгы телеканал бит инде сезнең беренче, шуңа күрә шулай халыкны информировать итеп, мәгълүматлар белән эшегез шулай дәвам итсен һәм менә шулай безгә очрашырга насыйп итсен. Данир, бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда зур уңышлар телибез һәм 2 юбилей моноспектакле белән сезне Әлмәттә дә көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.